Укуда ауыр булһа, яуда еңелерәк. Коткару хезмәтенә яңы эшкә алынган хезмәткәрләр ардаклы хәрби итәкченең был канатлы һүзләрен яшь искә төшерә. Әле улар белемдәрен камиллаштыргандан һуң күнекмә майданчыкларына сыкты. Яшь белгечләрнең юлы транспорт вакыйгаларында кешеләрне коткару усталыгын шомартуына хәбәрсебез Рафик Әхмәтшин да шаһит булды. Илгиз Садретдинов коткару отрядында яңы хезмәткәр. Һөнәр нескәлекләренә эш өстендә төшенә. Яшь хезмәткәрләрнең белемен камиллаштыру программаһы буенча уку үткән. Дәрестә алган белемде майданда ныгыту өчен күнекмәгә килгән. Авырлыклар булмады. Барсы әйбәт узды. Үрәндек, эшләдек. Коткаручылар төрле хәлләрдә кешегә ярдәм кулы һуза. Шуларның бере юл транспорт вакыйгалары. Былтыр Үдәк эзләү коткару отряды вәкилләре 150-нән ашу автомобиль аварияһы булган урынга сыккан. Быел 9 очракта махсус әзерлек үткән коткаручыларның ярдәме талап ителгән. Вакыйга урынында хезмәткәрләргә гидрокайсы менән эшләргә туры килә. Коткаручылар уны ябай гына итеп тутойгыш дип йөртә. Махсус корамал, кузов өлешләрен һәм башка тимер конструкцияләрне үзәт эшләү һәләтенә ия. Коткаручылар техника менән эш итүдән тыш тәүге медицина ярдәме күрсәтә белергә тиеш. Юл транспорт вакыйгаларында уларның осталыгына кеше гомерләре бәйләнгән. Урал Харисов гадәттән тыш хәлләр министрлыгы системаһында 25 ел эшләй. Шуларның 15-ен коткару хезмәтендә. Тәҗрибәле белгес яшьтәргә остаз. Монда күбрәк коткару эшендә монда гидравлический инструкторлар белән эшлисең. Медицинский, күрсәтәсең инде кешеләргә, авариялардан ниләрдә төрле ниләргә. Пожарный эшендә анда рукалары белән, тушить итәсең инде күбрәк сүндерәсең утны. Буындар күсә килешлеге коткару хезмәте эшмәкәрлеген оештыру өсендә әһәмиятле. Күптә күргән хезмәткәрләрнең яшьләр менән тәҗрибә уртаклашуы ике як өстендә отышлы. Яңа эш башлаучылар төрле корал һәм корамалдар менән эш итәргә өйрәнә. Олорактар исә күнекмә майданында белемен камиллаштыра, остазлык хәләтен аса. Осталык бит бүлешкәндән шымара гына. Рафик Әхмәтшин, Булат Садриев, Яңалыктар, Өфе.